Крашен, татар, русский, татар, чуваш, узбек, башкорт, Башкорт. татар, Азербайджан, русская, крашен. 4 март көнне энергетик мәдәният сарае шәһәребездә яшәүче төрле милләт вәкилләрен берләштерде. 2021 ел Зәйдә туган як Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы буларак игълан ителгән иде. Шул җәһәттән шәһәребездә зур чара ел ачу тантанасы булып узды. Рабит Батулла тантанага чакырылган күп санлы кунакларның берсе. Тумышы белән Зәй районыннан булган әлеге бөек шәхес гомере буе ана телебезне саклауга, туган ягыбыз, аның шәхесләрен танытуга зур өлеш кертә. Шул кадәр зур бай, шәхесләргә бай. Безнең Зәй төбәге. Мөдәррис Әгъләмов әйтик, Саппора чемпионы, Федор Симашевлар әйтик, бөтен дөньяны таныткан иде. Һәм алар турында мин китап яздым. Her birisi turunda açırıq, iyi mi? Min bilgenlerini indi. Bütünsünü de böyle bitirelmeyim. Şuna göre mene şuşu şəxslərini saxlarga gerek. Şuşu şəxslərini dünyaya tanıtırga gerek. Бәйрәм тантанасын Разиф Кәримов ачып җибәрде. Тел, гырыф, гадәтләр, булар барысы да әһәмиятен югалтмый торган кыйммәтләр дип ассызыклады район башлыгы. Туган ягыбызны яратыгыз. Аның табигатын саклагыз. Үткәнен күренекле кешеләрне өйрәнегез. Үсеп килүче яшь буынга туган якка мәхәббәт тәрбияләүдә бергәләшеп, кулга-кул тотынып эшләргә чакырам. Туган ягыбыз күренекле шәхесләре белән дан тота. Галимнәр, язучылар, артистлар, алар исемлеге шактый бай. Бу көнне хөрмәт йөзеннән атаклы якташларыбызга район башлыгы рәхмәт хатлары тапшырылды. Безнең киләчәгебез балаларда. Шуңа күрә балаларны үстерү, аларга буыннан килгән гырыф гадәтләребезне тапшыруыбыз иң мөһим эш дип уйлыйм. Безнең бар татар милли мәдәни автономиябыз Сургутта. Һәм мин аның актив члены. Без атна сайын җыелышабыз. Якшәмбе мәктәбебез эшли, китапханәбез бар. Татар китаплары укырга инде теләүчеләргә. Шуның өчен концертлар куябыз. Безнең Сандук ансамблебез ансамблебез эшләп килә инде 30 елдан артык. Без бик күңелле яшибез. Татар мөхите без тудырабыз һәм аралашабыз. Зәй күп милләтле төбәк. Безнең халык гомергә бер зур гаилә булып, бер-берсенең гырыф гадәтләрен, йола бәйрәмнәрен, кайгы шатлыкларын уртаклашып, бергә эшләп, бәйрәм итеп, үзара дус тату яшәп, киләчәккә атлый. Эльмира Шабрина, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.